Әлгі турнир беренче тапкырыннан 10 еллык шәһәрнең Вырыпай бистәсендәге мәчеткә йөрүче егетләр инициативасы белән уздырылган иде. Хәзер анда катнашучы командаларның саны елдан-ел арта. В этом году, альхамдулилля, у нас заявилось 16 команд, ну, хотелось большее количество команд заявлялись, но мы ограничились 16, потому что один день 16 команд это поиграть сложно. Юрист Ринат Сәйтов узган турнирларда үзе дә катнашкан. Бүген дуслары өчен җан атарга килгән. Командада уйнаган вакытта защитада басып торырга яратмыйдым, и воротага бастырга тоже яратмыйдым басырга. Нигә? Ну, характерым минем шундый, мин гел нападениедә, гел атакада, то есть гел тупны кертмәк илим, забивать итмәк илим, и яратам күп мәчекләрне кертергә. Мордовияның Белозерье авылыннан Али Асанов дуслары чакыру буенча Карсу районы командасы өчен уйнарга килгән. Альхамдулилля, монда братлар бетене диндәләр, әдәплеләр, альхамдулилля, уйнадык. Футбол мәйданчыгында уенчылар күп булган кебек, быел җан атарлар да байтак. Мин үзем дә шулай уйныйдым футбол. Һәм инде кирәк тырышырга, барчабызга да принимать участие. Селкенергә бераз. Нравится очень то, что всегда присутствуют яркие эмоции болельщиков, яркие голы. Һәр елдагыча турнирда шәһәр вузларында укучы таҗик, емен, үзбәк һәм төркмән егетләре дә катнашты. Ә беренчелеккә быел да Ульяновскидан бәрәкәт командасы чыкты. Икенче һәм өченче урыннарны исә Арафат һәм Җәмигъ мәчет егетләре бүлеште. Ульяновскидан Рамис Сафит, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.